Кимдир башын горур күтәреп, кимдир битлек артына качып, декрет акчаларына бәйле мошенниклык өчен хөкем ителүче 10 кеше суд залына уза. Статья 210, как статья 159. Алар Россия җинаять кодексының җинаятьчел төркем булдыру, мошенниклык һәм вазифасыннан үз мәнфәгатьләрендә файдалану маддәләре буенча гаепләнә. Эш шунда ки, тикшерүчеләр ачыклаганча, әлеге кешеләр акча үзләштерү схемасын төзи. 2015 елда гамәлдә булган проект нигезендә еклелек буенча ялга китүче хатын-кызлар социаль иминiyet фондына гаризаны үзләре генә бирә ала. Ягъни оешмага мөрәҗәгать итеп туру кирәкмәгән. Гаепләнүчеләр шундый хатын-кызларны төрле фирмаларга эшкә урнаштыра, анда аларга хезмәт хакын арттырып язалар. Екле хатын-кызларга аның бер өлешен генә биргәннәр, калганы үзләренә. Хөкем ителүчеләр арасында бүген социаль иминиятләштерү фондының Вахитов районы филиалының элеккеге җитәкчесе дә бар. Әлегә берни әйтмим, бәлки утырыш тәмамлангач сөйләшербез. Адвокат белән киңәшләшергә кирәк. Адвокат белән сөйләшергә кирәк дисә дә, утырыш башында Айдар Йосыпов адвокаттан баш тартты. Бүгенге утырыш гомумән гаепләнүчеләрнең адвокатлардан баш тартуыннан башланып китте. Также отказывается от услуг адвоката, свои интересы в процессе судебного разбирательства будет представлять сама. В связи с чем отказ от защитника? Материальное положение. Не связано с материальным положением образования юридического. Бу эш буенча 15 елдан артык вакытка иректән мәхрүм итү каралган. Шуңа күрә судья адвокатлар булырга тиеш дип аңлатты. Яңа билгеләнгән адвокатлар әлегә 157 томлык суд эше белән тулысынча таныш түгел. Нәтиҗәдә адвокатлар суд утырышын кичектереп торуны сорады. Моны материалларны өйрәнергә вакыт җитмәү белән аңлаталар. Шулай итеп, социаль иминиятләштерү фонды эше буенча чираттагы суд утырышы март аена билгеләнде. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.